Müslümdə yaşavçı Artur һәм Лилия Асылгәрәевләрнең балалары исеменнән язылган хат игътибарны үзенә юнәлтте. Артур ноябрь аенда мобилизацияләнгән. Балалары әтиләрен бик сагыналар. Бигрәк тә Тимур кинәт үсеп, җитдиләнеп киткән. Кыш бабайны алар түземсезләнеп көттеләр. Әзерләгән шигырьләрен алмаш-тилмәш сөйләделәр. Аксакалы кыш бабай безгә карап килде. Әйдәгез сауга барык чанада шулап карыйк. Али дни хороша, солнце светит мало, расплесли морозы и зима настала. Бабай балаларының теләген дә ишетте, алып килгән бүләкләрен дә тапшырырга онытмады. Тимур улым, хат буенча махсус бүләк алып килдек. Мәле алудан. Артурның әнисе Нина ханымның эчендә ут янып, күзләрендә яшь бөртекләре җимелтәсә дә, теләкләрен әйтергә үзендә көч тапты. Мобилизованный киткән балаларны барсында исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Безгә дә сау сәламәт булып аларны көтеп алырга язсын. Илдә тынычлык урнашсын. Күз яшьләре кипсен. Балаларга җыларга язмасын. Әти кайтсын дип ятмасыннар, уйнасыннар, көлсеннәр иде. Нина ханымның теләкләренә без дә кушылабыз. Илләр көннәр тыныч булып, киләсе яңа елда Кыш бабайны гаилә башлыгы белән бергә куанып каршы алсыннар иде. Наилә Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.